ахирет мәсьәләсенә килгәндә, шулай бит. Мин мусульман җәннәткә керәсе килә дигән сүзне әйткәндә, менә бу хисап безнең нишләптер юк. Менә безнең үзебезгә сорау биргән бармы? Менә бүгенге көндә мин Аллаһ хузурына күчәм икән. Менә бүген безнең бит гарантия юк, иртә хәтле яшибезме, юкмы? Кисәк инфаркт бәрде ди, шулай онкология таптылар ди, юл фаҗиасына юлыктың ди, просто уянмадың ди, все. Без сорау биргән бармы? Хисап кылганыбыз бармы? Менә минем Аллаһ каршына баргач җавап тотырга мин әзерме? Минем игелекле гамәлләрем җитәрме Аллаһның рәхмәтенә ирешеп җәннәткә кергә? Юк бит, бик сирәк. Дөньяны саныйбыз, ахирәттә менә мин җәннәткә кирлек нәрсә эшләдем дигән хисап кылмыйбыз. Шуңа да Аллаһ Тәгалә менә Коръәнендә әйтә, галимнәр әйтә, менә бу нигез булып торады шушы хисап кылу буенча. Аллаһ Тәгалә әйтә Хәшр сүрәсенең 18-нче аятында: "Я айюхаллазина аману тақуллаха вальтанзур нафсум ма каддамат лигад." Эй иман китерүчеләр дә, Аллаһ Тәгалә безгә мөрәҗәгать итә, Аллаһка ышанучыларга, иман китерүчеләр дә, Аллаһның 6 төп нигезенә инанучыларга мөрәҗәгать итә. Эй иман китерүчеләр дә, тақва булыгыз ди. Яни Аллаһка карата ди, тақва булыгыз. Аллаһның әҗр савабын өмет итеп, игелекле, хәерле гамәлләр кылыгыз һәм Аллаһның азабыннан куркып, гынаһлы гамәлләрдән тыелыгыз.